Кайсыбыз бала чакта ерак сәяхәтләр турында китаплар укымаганда, ерак илләр турында хыялланмаган. Бу хыялларны тормышка ашыру һәркемгә дә бирелмәгән шул. Казанда яшәүче Алмаз Әхмәт улы Алиев бу яктан бик бәхетле. Ул сәяхәтче. Казан яхтсменының җир тирәли сәяхәтенә багышланган китапны тәкъдим итү чарасы булып узды. Биредә без дә булып кайттык. Трустой по океану дип исемләнгән китапның тарихы газетада чыккан җир тирәли сәяхәт турындагы басмадан башланып китә. Китапка сәяхәт итү теләгенең тууы, аның тормышка ашырылуы турында, Һинд океаны пиратлары белән очрашулар һәм вакыйга белән бәйле башка хатирәләр кергән. Истәлекләрне Казан журналисты Алик Карякин җыеп басма итеп туплаган. Китап Татарстан яхтсменнары берлегеннән Алмаз Алиевка ихтирам билгесе. Нәкъ ул республикабызда яхталы йөзүне һәм ерак араларга спорт йөзүне үстерү башында торган шәхес. Алмаз әфәнденең тормыш юлы Алексеевск районының Биляр авылында башланып китә. Очрашуга яхтсменның авылдашлары, туганнары да килгән иде. Сорауны бирсәң, ул бөтенсенә җавап бирә иде. Любой вопроста инде. Шул плавнида булганда бик аның өчен борчылдык. Гәлеп шалтыратып тора иде инде WhatsApp буенча белешә идек инде. Үсеп буй җиткәч, Алмаз ачучы һөнәрен сайлый. Мәктәптән башлап инде мин менә хыялым бар иде диңгезгә, суга, каядыр менә шундый романтизм. Менә шуннан соң инде мин шөгыльләнә башладым соңрак. Баштан мин очучы булдым, 15 ел, аннан соң пенсияга чыккач инде вакыт күбрәк булды. Вот, и мин йөзә башладым җилкәнле яхта белән. Күптәнге хыялын беренче диңгез сәяхәтне Стамбул шәһәреннән башлый. Соңрак Ауропа, төрле регаталар. Күптәнге хыялын җир шары тирәли сәяхәтне Татарстанның 100 еллыгына багышлый. 72 яшендә капитан Алиев, ярдәмчесе Илфат Миңнебаев һәм боцман Вилсагытов белән 9 ай дәвам иткән юлга чыгып китә. Мой день начинался в 5 утра. Минем көнем иртәнге 5-тә башлана иде. Спутник элемтә аша яхтаның урынын билгеләп, һава торышы турында мәгълүмат бирдем. Сәяхәт пандемия вакытында туры килде. Бу кыенлыклар китереп чыгарды. Портларга керү өчен рөхсәт алу да минем истә булды. Россия илчелекләре белән даими элемтәдә тордык. Җилкәнле спорт белән шөгыльләнүне бала чактан ук башларга кирәк дип уйлый үзе дә сәяхәтче Иван Поликасов. Татарстанда моның өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган ди. Есть чемпионы России, вот и мировые призеры есть. Россия чемпионнары да бар, дөнья ярышлары призерлары да. Казан, Яшелүзен, Чаллы шәһәрләрендә матур гына спорт мәктәпләре дә эшләп килә. Балалар кечкенә яхталарда өйрәнә. Анда килеп чыккан һәрбер хата шундук ачык күренә. Зур яхтада килеп чыккан проблемалар тиз генә сизелмәскә дә мөмкин. Җилкәнле яхта экипажы республикабызның милли музеена бүләккә үзләре белән ерак сәяхәттә булып кайткан радио алгыч һәм Татарстан флагын тапшырды. Франциядә булганда, анда газеталарда булды, безнең сәяхәтебез турында килгән турында да. И икенче көнне килделәр татарлар каяндыр. Әллә күптән генә бабалары киткән булган Татарстаннан ишеткәч, анда җыелдылар, менә яшьләре чыгып менә утырдык, сөйләшеп, татарча бик әйбәт белмиләр инде. Безнең менә бу сәяхәтләребез, мин уйлыйм, ул безнең Татарстаныбыз турында җир шарында күбрәк белергә тиешләр. Без бит булганда төрле җирләрдә газеталар чыкты, радиода комментарийлар ниләр булды. Шуңа күрә мин менә шундый патриот шикелле кеше Татарстан флагын күтәреп, байрагын күтәреп, менә җир шары буенча үттек. И Татарстаныбызны яратабыз, сөйлибез. Очрашуга килгән кунаклар яхта капитаны һәм экипаждан кызыксындырган сорауларга җаваплар ишетте. Меңнәрчә яхтсменнар тәрбияләгән легендар шәхес Алмаз Әхмәт улы Алиев белән очрашу, аның турында ачык йөзле, үтә дә тыйнак, чын ир егет икән дигән хисләр калдырды.